Иләһи амин. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Йа Раббым Аллаһ, ошбу укылган Коръән аятларын кабуллардан әй Раббым. Йа Раббым Аллаһ, Синең рәхмәтеңә лаеклы булабыз дип, Синең ризалыгыңны өмет итәбез дип, Йа Раббым Аллаһ, шушында мәчеткә җыелыштык. Йа Раббым, һәрбер адымнарыбызны, биргән хәер-садакаларыбызны, сөйләгән-тыңлаган вәгазьләребезне, хөтбәләребезне, Укыган фарыз-сөннәт намазларыбызны, әйткән тәсбих-зикерләребезне, йа Раббым, кимчелек-хаталары белән кабуллардан әйлә. Хасыл булган әҗер-савапларын кыямәт көннәрендә, гамәл дәфтәрләрендә, Синең мәгъфиратыңда, җәннәтеңдә күрергә насыйп ит, йа Раббым. Йа Раббым, Аллаһ, шулай ук хасыл булган әҗер-савапларын һәрберебезгә шушы дөньяда ук, сәламәтлекләребездә, байлыкларыбызда, иманнарыбызда, бала-оныкларыбызда күрергә насыйп ит, йа Раббым. Йа Раббым, Аллаһ укылган Коръән аятларын кабуллардан әйләп, хасыл булган әҗер-савапларын, йа Раббым, шушы мөбарәк булган җомга көннәрендә мәрхүм-мәрхүмәләребезнең, кемнәр бездән дога өмет итеп яталар, һәрберселәренең рух шәрифләренә ирештер, йа Раббым. Аларның каберләрен нурлы ит, хисапларын җиңел ит, Синең мәгъфиратыңа ирешеп, аларга иң олы җәннәтләрне, Фирдәве җәннәтләрен насыйп ит, йа Раббым. Йа Раббым, Аллаһ, безгә, исәннәргә, сөйләгән вәгазьләр белән, укылган Коръән аятлары белән, йа Раббым, яшәргә насыйп ит, йа Раббым. Гаиләләребезгә, тормышларыбызга кертергә, һәрберебезгә җиңеләйт, йа Раббым. Йа Раббым, Аллаһ, без һәрберебез, кемнәр шушында утыралар, һәрберебез биргән нигъмәтләр өчен, йа Раббым, Сиңа шөкрана кылабыз. Йа Раббым, Аллаһ, байлык өчен, иман өчен, сәламәтлек өчен шөкрана кылабыз. Һәрберебезне төрле-төрле авырлыклардан, бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән, сихер-бозым, Җен-шайтаннардан, фәкыйрьлек-көферлектән саклап, һәрберебезгә шушы дөньяда да бәхетле булып, ахирәттә дә бәхетле булырга насыйп ит, йа Раббым. Йа Раббым, гаиләләребезгә өлфәт һәм мәхәббәт, балаларыбызга тәүфик һәм һидаять, илләребезгә тынычлык, җитәкчеләребезгә зиһен, хикмәт насыйп ит, йа Раббым. Аллаһуммә инна нәсьәлүкәл-һүдә вәт-тука вәл-гафафә вәл-гина. Раббана атина фид-дунья хәсәнәтәү вә фил-ахирәти хәсәнәтәү вә кина газабән-нар бирахмәтикә йә архамәр рахимин.